Еврейларга 9-нчы бүлек. Беренче килешүдең гыйбадат кылу хакындагы күрһәтмәләре һәм ердәге изге йорты бар ине. Изге йорт кебек итеп сатыр корылды, оның алгы өлешендә шәмдәл, өстәл урынлаштырылды һәм Аллага багышланган икмәктәр куелды. Был урынды изге урын дип атаналар. Икенче шаршау артында иң изге урын дип аталган урын бар ине. Онда хуш есле сайыр төтәтә торган алтындан яһалган урын һәм алтын менән күпләнгән килешү хандыгы, манна һалынган алтын һавыт, Харундың шытым ебәргән таягы һәм килешү әмерләре язылган таш такталар урынлаштырылгайны. Хандык өстендә гөнаһтарды юю урыны дип аталган капкас, оның ике ягыннан Алла данын сагылдырган күктәге канатлы заттарның хындары куелгайны. Ул хакта хәзер ентекләп һөйләп торудың кәрәге юк. Бөтә әйберләр ошолай итеп урынлаштырылгайны. Сатырдың алгы өлешенә руханидар гыйбадат кылу хезмәтен үтәү өчен даими инеп торалар. Сатырдың икенче өлешенә иһә елына бер тапкыр баш рухани гына инә. Ул үзе өчен дә, халыктың белмәенчә кылынган гөнаһтары өчен дә курбанга үзе менән кан алырга тиеш. Шуның менән изге рух сатырдың алгы өлеше барсакта иң изге урынга юлдың әлегә асык булмавын күрһәтә. Буның бүгенге көн өчен дә мәгънәһе бар. Бүләктәр һәм курбандар килтерү менән гыйбадат кылучының вожданы сафлана алмай. Уларда ашау-эчү, төрле юыну юлалары гына күздә тотыла. Булар тышкы якты гына итәпкә алган кагыйдәләр һәм яңа тәртип урынлаштырылгансы гына үз көсенә ия була. Әмма Мәсих барлык яхшы нәмәләрнең баш рухании булып килде. Кеше кулы менән халынмаган, фани дөньяныкы булмаган, бөегрәк һәм камилрак сатыр аша үтте. Ул иң изге урынга кәзә яки бызау каны менән түгел, бер һәм һуңгы тапкыр үз каны менән инде һәм кешеләр өчен мәңгелек котылу алды. Әгәр дә кәзә, үгез каны яки корбан итеп яндырылган яшь бызау көле бысрангандар өстенә бөркелеп, йола буенча тәнде тышкы яктан тазарта икән, Мәсих канының көсе ни тиклем зур. Ул бит мәңгелек рух аша үзен-үзе саф корбан рәвешендә Аллага тапшырды. Без мәңге тере Аллага хезмәт итә алган өчен, уның каны безнең вожданыбызны үлемгә илткән эштәрдән арындырыр. Шуга күрә Мәсих кешеләрне тәүге килешү вакытында кылган гөнаһтарыннан үз үлеме менән коткарып, Алла тарафыннан сакырылгандар вәгъдә ителгән мәңгелек мирасты ала алһын өчен яңа килешүдең аралашчысы булды. Васыят та ниндәйдер кимәлдә килешү булып тора. Ул уны язган кешенең үлеме исбатлангас кына үз көсенә инә. Васыят ысынлап та үлем һуңыннан гына гамәлгә инә. Уны язган кеше тере сакта бер ниндәй дә көсе булмай. Шуның өчен тәүге килешү дә кандан башка гамәлгә аша алманы. Муса канун күрһәтмәләренең бөтенеһен дә халык алдында укып сыккас, кызыл йөн һәм маяга салып, шулар менән бөтен халыкка ла, канун язылган төргәккә лә һыу һәм бызау менән кәзә каны бөркеп сыкты. Ул Бал, Алла һеҙгә үтәргә тип әмер биргән килешүҙе раҫлаусы ҡан. Тигән. Шулай ук ул изге сатырга һәм унда булган гыйбадат кылганда кулланыла торган барлык әйберҙәргә кан бөрккән. Канун бөтөн нәмәнең дә тиерлек кан менән сафландырылыуын талап итә һәм кан түгелмәйенсә ярлыҡау булмай. Күктәге өлгө буйынса ердә эшләнгән нәмәләр шулай таҙартылырға тейеш ине. Әммә күктәгеләр өсөн быларға ҡарағанда яҡшыраҡ ҡорбандар менән сафландырыу талап ителә. Сөнки Мәсих кеше ҡулы менән күктәге ысын изге йортҡа оҡшатып ҡына төҙөлгән ерҙәге изге йортҡа түгел, беҙҙең өсөн Алла алдында баҫырға тип күктең үҙенә инде. Ул баш рухани йыл һайын иң изге урынға үҙенеке булмаған ҡанды алып ингән һымаҡ, үҙен ҡат-ҡат ҡорбан итер өсөн инмәне. Әгәр шулай булһа, донъя яратылғандан бирле Мәсихкә әйләнгән һайын ғазап сигергә тура килер ине. Ләкин ул үҙен ҡорбан итеү аша гонаһты бөтөрөр өсөн ошо һуңғы дәүерҙә бары бер тапҡыр ғына килде. Һәр кемгә ҡасан да булһа бер үлеп, унан һуң хөкөм алдына баҫырға яҙған кеүек, Мәсих тә күптәрҙең гонаһтарын үҙ өҫтөнә алыр өсөн бер тапҡыр ҡорбан ителеп, икенсе тапҡырға кешеләрҙең гонаһтарын бөтөрөү өсөн түгел, уны көткәндәрҙе ҡотҡарыу өсөн киләсәк.